за образцовое выполнение боевых заданий командования на фронте, борьбы с немецкими захватчиками и проявленные при этом доблесть и мужество наградит орденом Красной Звезды красноармейца Сакипова Гендулло Сакипгараевича. Гыйндулла агага бу бүлек озак еллар һәм урау юллары аша килеп иреште. Аның сугыш юлы Иделдән алып Элба елгасына кадәр сузылган. 1945 елның 27 июнендә 7 санлы миномет бригадасы командиры боерыгы белән әлеге зур бүлек ветеранга тапшырылырга тиеш булса да, Гыйндулла ага үзенең бу бүлеккә лаек булуын белмичә кайтып китә. Бүген бүлек хуҗасын эзләп тапты. 75 елдан соң менә туганнары эзләп, архивлар аша, безнең воен комиссарлар аша, район җитәкчеләре аша менә барып табып, бүген алып килдек. Шундый зур хактан да тантана. Беренчедән мин барсында шушы зур вакыйга белән, шатлык белән тәбрик итәм. Бу гаилә өчен генә түгел, бу зур авыл өчен дә, район өчен дә, республика күләмендә дә зур эш. Васыл Шәйхразиев Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән Гыйндулла агага телевизор бүләк итте. Бик ватан сугышы ветераны һәм аның тормыш иптәше Нәҗиб апа бик күп бүләкләр, күчтәнәчләр кабул итте. Ветеранны Форпост оешмасы егет-кызлары сәламләде. Аларның тантаналы маршын ветеран тәрәзә аша күзәтте. Россия Федерациясе Үзәк хәрби округ гаскәрләре командующие генерал-полковник Александр Лапин Гыйндулла Сахиповны онлайн режимда котлады. Поздравить нашего земляка, нашего великого участника Великой Отечественной войны с заслуженными наградами, которые нашли его благодаря поднятию архивных документов, благодаря поиску со стороны и руководства Министерства обороны, и руководства Татарстана. Данлы сугыш юлы үтеп, авырлыкларга бирешмичә, үзләренең барлыгы белән якыннарына шатлык өләшүче ветераннар илебез горурлыгы. Бүгенге аяз күгебез имин тормышыбызга шөкранә кылып, Гыйндуллага тормыш иптәше Нәҗиб апа белән бәхетле гомер кичерә. Тормыш иптәшем Мәҗит яшь, миңа 90 тула кадәр. 3 бала үстердек, бурычкылар үстердек. 3 балам да тәртипле булды, юлларын үзләре таптылар. İsenimin yaşarken bundan arasında isenimin yaşarken nasip bizim balaşa kaygısı kurguya yazmasın. Biz kurganını bir kişinin de balası da bir kişi de kurmesin. Yıllar tanışmışsın, emin bilsin. Allah'ı Teala bizni sağlayıp bilsin. Her barçamızda da. Әткәй хамандайсан, Аллага шөкер рәхмәт. Тормыш әйбәт булды. Күңеле белән һәрчак ачык, балалары семьясы өчен үлеп торды. Сыйлык турында ул артык күп сөйләшергә яратмый иде. Ну, булгалы иде. Күңел ачылып китсә, сөйләй иде. Ну, күбрәк сөйләй иде. Үзенең тормышта, сугышта кызык булган хәлләре. Батырлык онытылмый, айлар, еллар узса да хәтерләрдә саклана. Гасыр яшьтәшен дә бүләк үзе эзләп тапты бит. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.